Eyde jırlı gale. Yanğasır kanalında halkımızın yaratkan tapşırığı Jırlı gale. Eyde kız dostlar bir gele. Jırlı gale. Sağlarmısız muhterem tamaşaçılar. Biz bugün jırlıyız, Allah'ına da tugul rahatlanıp көңіл açamız, yol edemiz. Көңіл azığı toplayız, sihatlanamiz. Çünkü bugün bizde bayram, bugün bizde jırlıyız. Assalamu alaikum jır mın sevişi Tatar halkı. Bizde sizge yolqınlıq oynar selam. Hürmetli dostlar, bu yıl Abdullah Tukay ismindagi Tatar Davlat Filarmoniyasının әдәби музыкаль лекторий бүлігі uyuşuğa 75 yıl. Şunun aydan bizde qonaqta әлеге сәнгать uşağında ijat etişi muhterem jırçılarımız. Mine olar hürmetli dostlar, aydagız küçlü alkışlar bilen selamlik özlerin. Oh! Birinci oyunçumuz әдәби музыкаль лекторий бүлігінің сәнгать жетекшісі, Татарстанның ат қазанған артисті Владимир Васильев. Bu alkışlar sizge. İkinci oyunçumuz halkara konkurslar laureatı Gülnara Baynazarova. Üçüncü oyunçumuz Tataristanның халық, Ресейнің ат қазанған артисті Георгий Ибышев. Oh! Менә шундай танылған шәхесләр бүгін бізде қонақта, hürmetli dostlar. Olarga yardımga hizmetteşleri kildiler. Tataristanның халық artisti Roman Чуйнов, fortepiano. Халықара конкурслар лауреаты Дарья Ливанова, скрипка. Халыкара konkurslar laureatı kompozitör İlyas Kamalov, violonchel. Шулай ук бүгін бізде қонақта hürmetli сәнгать ветераннары, танылған артистлар. Алар белән без инде тапшыру барышында танышып китербез. Нақта шулай бик тәрәхәтләнеп, үз-үзегезне күрсәтеп, без монда дип алкышлагыз әле зинһар өчен. Ох, балкып утыралар безнең нурлы тамашачыларыбыз. Бүгенге мөмкинлектән файдаланып, тапшыруыбызны без классик әсәрләргә һәм дә романсларга нигезләдек. Әйдәгез әле дуслар, шу урында үзебезчә матур итеп рәхәтләнеп, Жырлыйк әле. Әлбәттә жырлыйбыз, ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышу кирәк. Телевизион музыкаль уен 3 төрле бәйгедән тора. Һәр бәйгедә 3 биремгә төгәл җавап биргән уенчы 10 балл алачак. Һәм инде димәк уенның һәр өлешендә 30 балл алу мөмкинлеге бар. Беренче өлеш безнең тыңла әле дип атала. Тапшыруыбызның авторы Нәҗип абый безгә татар халык көйләрен уйнаячак. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп, исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Hey, бүгенге уенчыларга инде татар халык җырлары ул су эчкән сыман Җиңел булачак рәхәтләнеп дисеңме? уйнаячаклар, алар һичшиксез. Сез әзерме? Әзер. Димәк, уеныбызны башлыйбыз. Тыңла әле, бу Кининди җыр була. Игътибар белән тыңлыйбыз беренче көй. Нәҗип абый, сез сиңа. Георгий абый, иң беренче күтәргән, ләкин нишләптер шылтыратмады. Гөлнарага юл бирде. Ак калфак. Дөресме? Дөрес. Аның Башкачарак исеме? башкарак исеме дә бар. Дөрес, әлбәттә, калфакты кабул итәләр, әмма ләкин Бик еракта Аллага идек. шөкер. афәрин, афәрин. Халык телендә бик еракта идек без дип йөри. Менә шушындый исем белән. Гөлнарага 10 балл, хөрмәтле дуслар. Беренче 10 балл.
Ата қолда шабырға қорқып тұрысың, шындай сихрилік бүгін бізде. Тын аларға да қорқып, көңілләре белән рәхәтләнеп җырлыйлар. Тамашачыларыбыз да, уенчыларыбыз да, музыкантларга да һәммәгезгә дә зур рәхмәт. Инде киләсе көйне тыңлайбыз. Нәҗип абый, әйлә әле. Бу сен җырлый торган җыр бит. Ие. Көймә килә. Бәй, ул беренчесендә җавап бирде, хәзер сез инде. Георгий абый, әйдәгез. Көймә килә. Халык җыры. Син башла, без төшерербез. Георгий абый, син куркып торма инде, уен коралы белән шыңлатырга яме. Бүген бездә уен бит. Онда сезнеке. Менә шулай. Уеннәрдән югалтмыйбыз. Георгий абыйның җанатарлары кая? Менә шулай. Театраль уйнаулар да кулланалар. Шундый матур. Театр үзүгө карагансың, булды шыңшыллап, инде әле җанатарларны күрсәң син, Алина. Ай, алар рәхәтләнеп, шулай бер-берсе арасында аралашып, үзләре бер хор, махсус әзерлекле килгәннәр диярсең. Рәхмәт сезгә. Инде беренче өлешнең соңгы соравын тыңлар вакытта килеп җитте. Нәҗип абый, рәхим итегез. Георгий абый булды бит, ялгышмасам. Тыңлыйбыз сезне. Бу татар халык җыры сәфәр. Сәфәр. Каян беләсең син? Бик Миннән гомер буе җырлыйм бит. Бик сирәк яңгырый торган җырларның берседер бу. Шулай бит, безнең тапшыруда әлеге җырның Соңгы яңгыраганы юк. елларда чынлап та минем даны кемнедер башкаруында ишеткәнем юк. Эй, хәзер рәхәтләнеп җырлыйсыз, Георгий абый, бит. Ун Белмим бал инде. хөрмәтенә тамашачылар алкышлап тора, илһамланып. Бергә инде, бергәләшеп. Георгий абыйны. Бергә 20 бал, Георгий абый. Тәбриклибез сезне. Сәфәр чыксам ерак юлга, кайрылып карыйм артка. Китсәм ерак, янна йөрәк, күңелгә туган якта. Янна йөрәк, күңелгә туган якта. Сәфәр чыксам ерак юлга, уйлап кала эзләремнән
qalaydır sizlərim. Ay, gilsən ikən qalaydır sizlərim. Səfər çıqsan yıraq yolğa satıp qala qırlarım. Qırlarımda qalasıman jırlanası jırlarım. Ay, qalasıman jırlanası jırlarım. Менә шулай. Тапшыруыбызның мақсаты, вазифасы болып, бүгінгі күнде экраннарда еш яңғырам етірған жырларыбызны енеден сәхнеге шығару. Рәхмәт сізге. Георгий абый. Әлігі жырны ешірақ ишітірбіз деген үмітте алға таба давам етеміз. Амин. Менә шуның белән безнең беренче өлешебез азагына да якынлашты, хөрмәтле дуслар. Демәк, біздің күтіп алынған парлақ мезгілі келіп жетті. Инде етіп кеткенімше, әлігі жыршыларыбыз білен таныштырып тұруының керегі yok. Бүгін бізде қонақта Ғабдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясының әдәби музыкаль лекторий артистлары әлеге бүлекнең эшчәнлеге белән таныштырыр өчен сүзне сәнгать җитәкчесе Владимир Васильевка бирәбез. Рәхим итегез. Чынлап та быел безнең зур юбилейбыз килеп җитә. Ул вакытта филармонияның директоры Җәүдәт Файзи, сәнгать җитәкчесе Александр Ключерев иделәр. Менә шул кешеләр инде безнең коллективны оештырдылар дип әйтәсем килә. Бүгенге көндә коллективта 11 кеше эшли. Яшь җырчыларыбыз һәм Георгий Ибушев безнең үрнәк, без аны тавышына, үзенә сакланып, жаратып гел бергә эшлибез. Рәхмәт Җүргидәй. Бүген залыбызда безнең ветераннарыбыз бар. Ул Рустам Абый Маликов име, Клара Сабировна Тазиева, Раушания Зигангирова. Безнең иҗатыбызны җаваткан тамашачы килде менә. Рәхмәт сезгә. Менә нәрсә әйтәсем килә. Безнең лекторийның иң мөһиме шул югары сәнгать әсәрләрен тамашачыга җиткерергә дигән сүз инде. Жаратыгыз җырны, килегез безнең концертларга, көтеп калабыз. Ой, рәхмәт. Инде дуслар, бик зур рәхмәт сезгә. Форсаттан файдаланып, Татар дәүләт филармониясенә үзебезнең тамашачыларыбыз исеменнән, барлык хезмәттәшләребез исеменнән зур рәхмәтләребезне җиткерәсебез килә. Әлеге шиксез зур хезмәттегез өчен, Татарның югары профессиональ сәнгатен дөнья күләм танытуыгыз өчен рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Иҗатыгыз ташып торсын, концертларыгыз булып торсын, тамашаларыгыз һәр вакыт тулы булсын. Хәзер инде без сезнең бәхетегезне сынайбыз. Игътибарыгызны экранга юнәлтегез. Анда сез төрле музыка уен кораллары күрәчәксез. Җаныгызга хуш килгәнен сайлап алып безгә әйтегезче. Булсын инде итальян гармон. Мин инде рояль сайларсыз дип уйлаган идем, ләкин гармон булды ашыйг әле. 20 миллион. Менә бит. Менә бит бәхет. Барлык мизгел. Yaralarım sıçratıp yüreğimde il karındaş yaşak atığız Kupemne bulasa sizde kışkam yolakın Şul kaderli şirde hakkınız Sizde benim bütün duygularım Sizde benim kırsiz yaşlarım Siz ölseniz min
өлмәсәгіз, мен де яшармын. Мен қобыстым шырдай алтын етіп, ерігім мұхатлық ұшқанна, шырым білін досыны еркелетіп, шырым білін жеңідім ұды шаманна. Өлгенді үйрек тұрқалар, шырымдегі изгі онтына, бар жырмына илге бағышладым, өмірімін өтіп ерем халқыма. Hürmetli dostlar, әлігі артистларны енді нешек кенә мақтасаң да аз буладыр. Шын артистлар менә нәқ шушындай булырга тиештер. Барлық милләттәшләребез күңелендә милләтпәрвәр хисләр, ягъни патриотик хисләр уяттыгыз. Сезнең каршыда Владимир Васильев чыгыш ясады. Татарстанның алып казанган артисты. Без инде дуслар шушы алкышлар белән тапшыруыбызның икенче өлешенә күчәбез һәм ул безнең уйла әле дип атала. Бу өлештә инде тыңларга түгел, яхшылап уйларга кирәк булыр. Чөнки экранга айрым бер җырдан сүз тизмә биреләчәк. Сез бу сүз тизмәнең кайсы җырдан икәнен аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Җавап табылмаган очракта тагын сүз тизмәләр чыгачак. Кем беренче булып җавап бирә, шуңа 10 балл. Икенче өлешне башлыйбыз. Җырлыйк әле. Нинди сүз тизмә чыгар икән? Кайсы җырдан икән? Кайтырсың дип. Ага. Гөлнара. Үзе дә шатланды. Бу җыр Сара Садыкованың «Көтәм сине» дип атала. Җегетләр белмейді дә ахырсы. Җитешмәделәр. Әйе. Гөлнарабыз 10 өлгерергә балл. җитезрәк булып чыкты, шуңа күрә 10 баллны аңа бирәбез. Лаеклы Гөлнараның 10 балл. җанатарлары шулкадәр күпләр дә инде. Тиз генә үтте дә китте, әлеге җырыбыз сизелми дә калды. Хәзергә икенче өлеш, икенче сорау. Тигезләштеләр һәр уенчыбыз. 20 балл. Йөрим инде шунда. Йөри ул. Әйе. Владимир абыегыз гармундарын кулына алды инде. Алга таба
Йөрим инде ой. Бигрәк. Нәҗип абый үртәгән, үзегезне үртәгән. Йөрим инде ой. Алга таба шыйга дисең. Мине моң баса. Ya, bu bit нәрсә? Unuttun Birinci- buğay. İyi unuttun bu gayı. Оныттың бугай дөрес әйтәсең. Йөргән, оныттым бугай. Оныттың шул. Unuttun bu gayı. Ә сезгә 10 балл. Рәхмәт. Владимир Васильев 30 балл иясе, хөрмәтле достар. Бик рәхәтләнеп Гали, торыгыз. abi белән, Гали Ильясы белән миңа байтак кына ял бергә эшләргә туры килде. Гаҗәеп, чиста күңелле, миннән бераз кыскарак, 2 тапкыр юанрак, ис киткеч матур тавышлы, керсез күңелле җырчы иде Гали абый. Ул чынлап та бик матур җырлар язды, аның идел вальсы бар нинди матур. Аннан соң синең өчен, менә оныттың бугай, җырлар бик тә популяр җырлар. Менә Гали абыйның якты истәлегенә аны менә шушы искә алу барып җитешсен иде дип әйтәсем килә минем. Гаҗәеп кеше иде. Рәхмәт сезгә. Unutmadık, biz sizni her vakit istə tutabız deb әйтәсе килә әлеге җырдан соң. Инде Алга таба барабыз. алга таба барабыз. Соңгы сорау, икенче өлеш. Булып китә. Бу Ашыкмыйбы. Издисәм. булып китә. Күңелле мәсе что ли? Күмел үйе өмәсе нәкътә шулай. Булып китә дигән үкмәен аңлап алдыгыз. Ничек шулай белеп алдыгыз? Нәрсә булып китте сезгә? Жанга бер утырып җырласаң булып китә. Бу жанга рәхәт булып китә инде. Бу Жанга рәхәт булып китте дә шуларда җавап та бирдегез һәм инде Бу бит- нәтиҗәдә 30 балл, 2 егет тигезләште, дуслар. Әйе, Георгий абый. дөресме? Дөрес, әлбәттә, дөрес, дөрес. Тәк томалга 10 балл бирмибез инде без.
аяқлар сейілі, шында ойнап, шында күліп. Шумыда аяқлар сейілі. Ой, шәп болды бұл. Мында бізде көңіл өмәсі менә шушында ул хәзер. Шоклашыйк әле. Эй, бәйрәм уңайыннан. Менә бер күрешү бер гомер диләр, хөрмәт дуслар. Нәкъ шулай. Аллага шөкер, җырлыйк әле тапшыруы бар, кайчан шулай кычаклашырлар иде. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Һәм инде музыкаль инструменталь ансамбльгә дә рәхмәтләребезне җиткергән. Искиткеч уйныйлар бит. Татарстанның халык артисты Роман Чуйно, фортепиано, халыкара конкурслар лауреаты Дарья Ливанова, скрипка, халыкара конкурслар лауреаты композитор Ильяс Камалов, виолончель. Шундый Әлеге рәхәт. моң дәр дөньяларына алып кергәнегез өчен зур рәхмәт сезгә. Тапшыруыбыз кыза бара, шуларда икенче өлештә үтеп китте. Димәк инде Парлак мизгел вакыты икенче уенчыбызга Гөлнарага килеп җитте. Гөлнараның бәхетен сынаганчы сүзне 10 елдан артык әдәби музыкаль лекторийда эшләп киткән тапшыруыбызның авторы Нәҗип Бадретдиновка бирәбез. Нәҗип абый, рәхим итегез. Әдәби музыкаль лекторийның максаты шоу программалар, күңел ачу программалары әзерләү түгел. Музыка сәнгате нигезендә тамашачыда, халыкта әдәбиятка, сәнгатькә мәхәббәт тәрбияләү. Менә бүгенге көндә эстрадада хәтта башлангыч белеме булмаган җырчылар да зур-зур исемнәргә лаек булалар. Бу лекторий бүлегендә фәкать махсус югары музыкаль белеме булган шәхесләр генә эшли. Чөнки шулай булмаганда бу мөмкин дә түгел. Алар бер үк вакытта татар классикасында, рус классикасында, шулай ук опералардан арияларны да, романсларны да югары дәрәҗәдә башкара алырга тиешләр. Һәм инде шәхсән үзем шушы лекторийда улпат шәхесләр белән эшләвемә бик горурланам. Ул миңа бик алыштыргысыз зур мәктәп булды. Анда миңа бик күп музыка уйнарга туры килде һәм ул бүгенге көндә дә миңа бик нык ярдәм итә. Филармониягә, гомумән лекторийга мин бик зур рәхмәтле, шуңа күрә бүгенге көндә дә алар белән тыгыз элемтәдә эшлим. Инде бүгенге мөмкинлектән файдаланып, үзем белән бергә эшләгән һәм миңа кадәр эшләгән барлык ветераннарны, сәхнә ветераннарын, менә монда утырган ветераннарыбызны һәм бүгенге көндә сәнгатькә, татар музыка сәнгатенә хезмәт итүче барлык яшьләрне шушы 75 еллык белән котлыйм. Алдагы көннәрендә уңышлар телим һәм армый-талмый эшләргә иҗат итәргә. Рәхмәт. Хәзер сүзне Гөлнарага бирәбез. Яшь, талантлы җырчы Гөлнара, хәзер аның бәхетен сынап карыйк. Әйдәгез, бергәләп. Әйдәгез. Бик зур рәхмәт, Нәҗип абый. Хактан да безгә Гөлнараның бәхетен сынайбыз. Игътибарыңны экранга юнәлтәле. Безнең балалар алмашынып тора. Мин рояльны алам. Рояль, әлбәттә. Рояльгә тугры калам. Диде Гөлнара. Уңбал. Җәмәгать, теге жюри булган сыман безнең бүгенге уенчыларыбыз һәр өлеш азагында тигезләшеп баралар. 30 балл, шаккаткыч. Парлак мизгел. Бакчаларда гүлләр чәчәк атты, тормышыбыз күбе
Düşman yağın tarmar itken şokta yüreğinin kaynar kan tamdı. Özün ölsen madur ismin kaldı. King vatanıga danım daraldı. Özün ölsen madur ismin kaldı. King vatanıga danım Şiltire bakkan şişme tavuşlu kızımız, tapşırığımızның мұңлы сандуғашы Gülnara Baynazarova. Sizдің күшті alkışlarınız. Рәхмәт саңа, Gülnara. Быйыл жеңүнең 75 еллыгы, хөрмәтле дуслар, һәм инде уенчыларыбыз да патриотик җырлар сайлаганнар. Рәхмәт сезгә шуның өчен. Зур рәхмәт. Алга таба барабыз. Алда 3нче өлеш. Һәм инде әлеге өлештә безнең төп уенчылар видео сорауга җавап эзлиләр. Әлеге видео сюжетларны төшергән һәр кешегә үзебезнең шиксез зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бу язмаларда алар бер нинди әзерлексез таныш булмаган җырны җырларга тырышачаклар. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Уен дәртен югалтмыйча, зиһеннәрне чуалтмыйча, 3нче өлешне башлыйбыз. Җырлыйк әле. Беренче видео язма. Карыйк әле. Кайсыгыз белер икән? Ялкын Ümitlәрем калмап калган. Нишләп эндәшми дип торам? Күрешербез әле. Әйе. Әлбәттә, күрешербез әле. әлбәттә. Дөрес. Сез бик яратып җырлыйсыз бит әлеге җырны. Мин җырлыйм аны. Әйе. Георгий әби, әле тапшырудан соң күрешебез әле дип кенә әйтү булды, әле җавап булды инде, ләкин дөрес булды. Җавап. 10 балл. 10 балл тәбриклибез, нәтиҗәдә 40 балл. Bir күрешү үзе bir гомер һәм 1000 шифа дип җырлады. Георгий әби, рәхмәт.
күрешіп, аралашып тұрған насип болсын еді әр бірімізге де. Біздің ойынымыз давам етеді, достар. Екінші сұрау, алға таба барабыз. Алда, екінші видео язма. Қарап қалам. Әйдәлі. Рүстем Яхин романсы ұныта алмайым. Ұныта алмайым, дұрыс. Мұнда Гүлнара жауап берді, әммәді әлекен Владимир әфәнді бұл жауапны ұныта алмас енді ұзаққа. Рахмет. Тәбриклейміз. Шайарабыз, әлбәтті, шайарабыз. Афәрин, рәхмәт сезгә. Үшінші сұрауға біз, құрметті достар, смайликлардан оңлап алып, жауапны әйтірге тиіш болабыз. Қариғалы экранға. Міне сізді, нинді жыр бұларға мүмкін екен бұл? Қайсығыз ұттып олыр? Аха. Шылай ұқтыма, тез болды. Әйтіп қарағыз әлі, Гүлнара. Аңлаптығыз, жанатарлар. Аңлатыңыз. Күпме жырлар жырлы халқым бүгін. Туған жерім Татарстан. Сенің турында, әйе. Дұрыс, құрметті Туған достар. жерім, сенің турыда деген жүміле атадыр ехаменді әлбәтті. Түгәлейсім? Туған жерім Татарстан. Ключерев. Афәрин. Рәхмәт. Гүлнара абыз біздің олға шығаның иллі бол.
Искиткіш матур жырыбыз білән үшінші үлішібіз азағына якынлашты. Һәм инде безнең Георгий абый әзерләп килгән, Георгий Ибушев әзерләп килгән музыкаль күчтәнәшне тыңлап китәсе бар. Георгий дәдәй, сіз инде 35 елдан артык әлеге бүлектә иҗат итәсез. Бүгенге мөмкинлектән файдаланып, аз гына тарихка тукталып, әдәби музыкаль лекторий белән таныштырып китмәсез микән? Миннән алдамында лектория турында байтак кына сүз әйтелде инде. Аның быел чынлап та 75 еллыгы зур юбилей. Мин 85 елның 1 июнендә безнең әдәби музыка лекторийга килгәндә безнең бүлектә 50-га якын кеше эшли идек. Анда нинди генә шәхесләр юк иде, искиткеч. Менә уйлап карагыз сез, РСФСРның халык артистлары Айрат Арсланов, Венера Шарипова, Россиянең ат казанган артистлары Эмиль Залалетдинов. Тагы менә мин монда язып килдем Әлфия Пазагидуллина, аннан соң тагын безнең әйтеп киттем инде мин ул шәхес турында Гали абый Ильясов. Шулай ук безнең бүлектән искиткеч күп Татарстанның халык артистлары эшләп киттеләр һәм эшлиләр. Менә Владимир Варшавский, менә монда Рөстәм безнең утыра, узак еллар буе без бергә эшләдек. Безнең виолончелист Лариса Маслова, ул үзенең эшенә искиткеч үлеп китә торган кеше инде. Мукабан киткән кеше дип әйтәсем килә минем. Тагын Владимир Федотов безнең баянчы, ул да Татарстанның халык артисты Әлфия Галимова, алар инде узак еллар буе эшләделәр. Нәҗия Киркулова, мин хәтта куркам кайсыларын онытып калдырмын дип. Чөнки мин менә шушындай список алып киттем. Мен монда аз гына. Беләсез, ул вакытта безнең отдел 5-6 группа белән республикабызның төрле якларына чыгып китеп, без я Әлмәттә, Бөгелмә, Түбән Кама, Чаллы, Зәй, Кукмара biz чын-чынлап яшьләр өчен, халык өчен искиткеч зур сәнгать үрнәкләрен алып бардык дип әйтәсем килә. Безнең бүлек әкренләп яшьләрдә зур музыкага, сәнгатькә карата шундый матур бер тойгы уятта дип әйтәсем килә, уятты дип әйтәсем килә. Георгий абыйны тыңлыйсы гына килә, хөрмәтле дуслар. Безнең буын белергә тиеш әлеге мәгълүматны. Зур рәхмәт сезгә. Белергә тиеш, билгеле. Инде игътибарыгызны экранга юнәлтегез. Бәхетегезне сынайбыз. Һәм инде әлеге бәхет сынау безнең уеныбызга нәтиҗә ясарга мөмкин. Баллар алмашынып тора. Дигән. Минем өйдә бөтенсе скрипач инде. Мин үзем гармонда уйный белмим. Барабан гел юк инде миннән. Пианинода мелодия генә җыя беләм. Ну, әйдә скрипканы алам. Әйдәгез әле. Скрипка. Bir 10 bal bulur әле. Скрипкада уйный белгән кеше. Менә бит. Белгәннәр сине, нәрсә сайларсың? Әздән генә башлаган идек, егет. 10 бал булыр әле дигән нәтиҗәдә 30 бал, хөрмәтле дуслар. Эй, малай, безнең җанатарлар сөенде инде. Ай, рәхмәт. Хатын-кызлар сөенде. Parlak mizgel. Bu tağlar yiretələr, ник şulay küngələr, şişmələr tınığına, yorğular tügəlmə, iliminin qırlara, yaşara tügəlmə, hislərim jır bulub, dəşələr tügəlmə, iliminin qırlara, yaşara tügəlmə, hislərim jır bulub, dəşələr tügəlmə.
Томаннар шаулауы, жилкете күңлемне, әйтерсең һәр ағаш, ұзайта ғұмырымны, соқланып қарайым мен, зәңгәр саф күгемне, ғашиқлардай сөйем, мин туған илемне. Ғашиқлардай сөйем, мин туған илемне. Менә ул, хөрмәтле тамашачылар, дөньяның бер теленә дә тәрҗемә ителми торган моң сүзе. Җырның сүз һәм дә көй мәгънәсен берләштереп, бар күңеле, тәне белән яшәп күрсәтте. Георгий Абелеге җырны. Һәр җырчыбыз турында шулай дип әйтергә була, әлбәттә, бүгенге килгән уенчыларыбыз турында. Рәхмәт сезгә, Георгий әфәнде. Һәм инде шуны әйтәсе килә, хөрмәтле дуслар, җырлаучылар күп, ләкин шын җырчылар аз. Бүген бездә җырчылар, шын җырчылар. Искиткеч башкаручылар. Уеныбызга төп нәтиҗә ясар вакытта килеп җитте. Владимир Васильевның 30 бал. Гөлнара Байназарова 50 бал иясе. Георгий Бушевның 70 бал. Һәм инде тапшырыгыбызның җиңүчесе дә Георгий Ибушев. Татар җырын югары зәвык белән башкарып, милли моңларыбызга мәхәббәт тәрбияләгән өчен дигән шушындый кечкенә генә бүләгебезне зур итеп алыгыз. Дөресен әйткәндә, бу халык мәхәббәте. Рәхмәт. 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 Һәммәгезгә дә иҗатыгызда зур-зур уңышлар телибез. Безне яңадан яңа җырлар белән сөендереп торыгыз. Концертларыгыз еш булсын, тамашаларыгыз тулы булсын. Шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, бүгенге җыр бәйрәмен тапшыруыбызны тәмамлар вакыт та килеп җитте. Бүген бездә кунакта 75 еллыгын билгеләп үтүче Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясының әдәби музыкаль лекторий артистлары булдылар. Biz аларны һәм студиябызга килгән сәнгать ветераннарын әлеге юбилейлары белән тәбриклибез. Иҗат уңышлары телибез. Ә сезгә, хөрмәтле тамашачылар, үзебезнең иҗат төркеме Алина һәм Азат Кәримовлар исемендән исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы теләп, сау булашабыз. Җырлап яшик, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.